Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссалату вәссәламу аля расулилләһи Мухәммәдин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәин. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә мөрәҗәгать итә. Вә ләкум фи расулилләһи усватун хәсәнәтун. Ягъни Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлләм сезгә иң хәерле үрнәк булып тора. Сез әгәр дә аңа иярсәгез, ул эшләгән эшләрне эшләсәгез, ул нинди рәвештә сезгә боерган, тәкъдим иткән булса, шуларны үтәсәгез, хакыйкатән, чын-чынлыкта минем сөеклеләрем булырсыз, барлык гөнаһларыгызны гафу итәрмен, ди. Гөнаһларыгызны гафу итеп, хата, кимчелек, ялгышлыкларыгызны да каплап куярмын, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Минем исемем Әс-Саттару ди. Ягъни гөнаһларны, кимчелек, хата, ялгышлыкларны каплап, өртеп куючы, башкаларга күрсәтмәүче. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәсәниясе нәрсә димәк? Шуны аңларга кирәк. Ягъни пакь булган сөннәте. Сөннәт дигән сүз, ягъни юл, тормыш. Аның кылган гамәл-гыйбадәтләре безгә күрсәтеп, әйтеп, боерып калдырган яки тәкъдим иткән, яки тыйган, яки инде үзе эшләгән һәм безгә бер үрнәк иттереп күрсәткән. Фәсаллу кәмә раайтумуни. Мин намаз укыган рәвештә намаз укыгыз, ди. Ничек укый? Өмми Гайшә әйтә, радиаллаһу тәгалә анһа, миңа килгән вакытта төннәрен тора иде, ди. Һәм төннәрен торганнан соң, төндә торып, озак-озак иттереп, аяклары шешеп чыгып, хәтта яргаланганча кадәре җылый-җылый намаз укыйдыр иде. Сәҗдәгә киткән вакытта күлдәвекләр пәйда була иде, сакаллары юешләнеп бетә иде, ди. Намазлыклары җүешләнеп бетә иде, ди. Шундый дәрәҗәдә. Нәрсә турында әйтә хошугы белән? Куркып, өметләнеп, Ла тәкънату мир рахмәтилла. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өметегезне кисмәгез. Аллаһ Тәгалә хәтта кафирларга да иман бирә. Иманлы кешеләрнең бөтенесен дә, барысын да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи өммәтен әлбәттә җәннәткә кертә. Ялгышлыкларын төзәткәннән соң әлбәттә. Шуның өчен бәлки ут аша төзәтеп үткәрер. Иншаллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә ут азапларын күрсәтмәсен безгә. Шулай ук инде садака биргән вакытта да, әнә ничә тапкыр керде. Берсендә сәхабәләре белән утырган вакытта Хәзрәти Әбу Бәкр радиаллаһу тәгалә анһу бер тәлгәш йөзем, ягъни виноград, шул кадәр тулы булган, туклыклы булып күренгән, шул кадәр тәмле булып күренгән шушы бер тәлгәш йөземне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи алып кереп бүләк итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ашыйм дип авызына алырга дип, өзәргә дип кулын сузган вакытта ишектән, капкадан бер хәерче керә дә, Ике-өч көннән бирле ашаганым юк. Я Аллаһының Расуле, илчесе, бир әле мине шуңа, миңа шуны, ди. Мә, ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу биреп чыгарып җибәрә. Шуннан соң теге алып чыга да, Хәзрәти Гомәр килә торган була. Хәзрәти Гомәр күрә шушы йөзем тәлгәшен. Шул кадәр тәмле, шушыны иң тәмлесен ди. Сөекле булган, нәфсемнән дә сөекле булган Расулуллаһ Мухаммад саллаллаһу бүләк итим әле дип, тегенәрдән сатып алып, Пәйгамбәребез саллаллаһу кертеп бирә. Тагын өзәм дигәндә генә тагын шул хәерче керә дә, өч көннән бирле ашаганым юк. Бир әле ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу мә ди. Алып чыгып китә. Шуннан соң чыккач, Хәзрәти Гали килә. Күрә, бу хәерченең э, кулында Шушы йөзем тәлгәшләре шул кадәр тәмле булып күренә. Иң тәмле, мондыйны күргәнем юк иде. Күренеп тора, тәме дә хәтта күренеп тора, баллы икәнлеге дә күренеп тора. Сөекле булган Аллаһ Тәгаләнең хәбибенә, Расүленә йөрәк күз парәсе булган, йөрәк парчасы булган Мухаммад саллаллаһу алейһи шушыны алып бүләк итим әле дип, шушы хәерчедән сатып алып, аны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи бирә. Тагын хәерче килеп керә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә, син шушының белән бу бер һөнәргә керттеңме әллә ди. Чыгып сатырга дип әйтеп куеп бетерә алмый. Хәзрәти Җабраил галәйһиссәлам янына килеп утыра да, я Расулаллаһ, Аллаһның илчесе, Аллаһ Тәгаләдән сиңа сәлам. Сиңа Аллаһы Тәгаләдән бер бүләк, Духа сүрәсе. Ва әммәс-саилә фәлә танһар. Сораган кулны кире кайтарма дигән аятен укып бирә. Духа сүрәсеннән. Белмисеңме дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу тиз генә күзләренә яшьләр җыелып биреп, күзеле яшьле күзләре белән, Я Раббым, гафу ит инде, дип теге хәерчегә биреп чыгара. Пәйгамбәрбез саллаллаһу сөннәте сәниясе шул. Сабыр булу. Син әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең юлыннан барам дип әйтәсең икән, сабыр булырга тиеш буласың. Ни өчен? Чөнки ул иң авырлыклар күргән. Авызы тулы кан булса да төкермәгән, олыларны хөрмәт иткән, намазларын калдырмаган, җәмәгать белән намазны укырга тырышкан, уразаны тоткан, калдырмаган. Хәтта инде нәфелләр белән дә Аллаһы Тәгаләгә якынайган. Пәйгамбәр булуына карамастан, күпләп, күпләп нәфелләрен дә эшләгән. Зикер-тәсбихта һәрвакыт күңелендә Аллаһ, тормышында Аллаһ, һәрвакыт Аллаһы Тәгаләдән башка бер нәрсәне дә кертмичә, гел шушындый Аллаһы Тәгаләгә ялварып, үзенең дөньяви тормышында Аллаһы Тәгалә бу риза булырлык дәрәҗәдә алып барган кеше. Шуны булдырсак, бу сөннәт. Бары тик сакал үстереп кенә түгел, мин мөселман дип әйтүдән генә түгел. Бу да сөннәт. Әнә Аллаһ Субхана Тәгалә әгәр дә үзенә якынайтса, бәла, авыру, төрле-төрле авырлыклар бирер. Ни өчен? Сыный. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмне яратам дип әйтсәк, аның сөннәтенә иярдек дип әйтсәк, төрле-төрле авырлыкларга сабыр булырга тиеш. Бу сөннәт. Аллаһ Субхана Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сөннәтендә яшәп, әһле сөннәт вәл җәмәгать юлында булуыбызны насыйп итсен. Ут газапларыннан сакла, я Раббым. Безне җәннәтләрең белән шатландыр. Һәрдаим сиңа догадабыз. Амин.